Гомер китабымны альбом итеп, карап чыгарга дип берсәләр, яшьлек дип әйтелгән 3-4 битен урлар идем. Әгәр күрсәләр, качар идем ерак җирләргә, яшьлегемне салып яргә. Мин яратам кояш чыккан чагын. Бөтен җиргә нурын балкытып, таба алмадым дуслар, гомеремнең яшьлектән дә матур вакытын. Шул яшьлек искә төшә, яшь вакытлар. Бала вакыт искә төшә, әти-әни искә төшә, әби-бабай искә төшә. Булган нәрсәләр. Сәерләргез тәмле булсын. Рәхмәт. Варенье белән әйтсәгезме? Җиләк вареньясы куелмады. Эләке. Да, җиләк. Җиләк. Варенье татар телендә ничек була ул? Кайнатма. Кайнатма? Эләк ничек? Җиләк. Җиләк. Biz indi qaysı vaxtda bular şəhərdə üzümüzün avul kişiləri kilib çığa. Anda indi biz türlü yaklarda bular Münəzzərin şəhərində etdim. Anda bizning ec gruppa tatar deyib aytamiz. İndi ec yaktan kilgan tatarlar, Nijgar tatarları üzlərinə bir türlü indi ol pinzyaklar deyib aytalar indi penza tatarları alar Mordovyadan çıqqan, alar üzlərinə bir türlü alarның şivəsi var, alarның dialekti başqa türlərə indi aytamiz. Şulay uq menə Aksubay rayonundan İski İbray avuluna kilgan tatarlar, anda şulay yeşiller. Alarning har birsini şulay biləsin. Əmində indi aytamiz indi kilgan şaqta özümüzün avulnıqlarını uçratsan indi bigərək də kengəlgə yatışlı bulaqaqda oturasın, iskə alasın, yaş vaxtlarını iskə alasın, andağı əbi babaylarımızı iskə alabız, küp nərsələrini, qızıqlı nərsələr kilib çığa. Вот ЗАГСовый фотографиямыз. Мында инде күбесе юк. Да. За 46 лет. Бу әни. Анардан мында лет 50, а может 45. Менә әнкәйнең фотографиясын карыйм, монда шулай нинди матур вакытлары бар иде. Ул һәрбер кешегә үзенең әнкәсе матуррак күренә. Ә минем чын мәгънәсендә бик матур иде әнкәй. Аны менә малайлар безнең бергә миңа һәр вакыт әйтәләр, синең әниең нинди ямьне дияләр иде. Бездә андый сүз ямьне, бездә матур дигән сүз юк, шулай әйтәләр да. Матур дип әйтәләр безнең уңган кешегә. Şimdi şiir yolları tabi isime düşer, şolay etem, avılıma kayıtsam, haman bir hal eniyimni ezli gözlerim. Çıkıp gitem bakşa boylarına, tabarman deyip anın izlerin. Çıkıp gitem ındır boylarına, munçağa da kirip küs salam. Canım, tenim, barca yaşayışım, en iyi jılısına susagan. Mene kilip çıkart isti. Balam deyip nazlap ündeşip, elekkeçe eynin karşısında otururuz ikev seyleşip, cihanlardan bir mıgşiza getem. Avılayın şuna unutmayım, enileri sen kişilerge kadirlegiz deyip kapatlıyım. Менә авылга килеп керәсен, менә шул диапны әйтерсең, әнинең эзләре каядар бар кебек. Аның тавышы үзенә бер төрле, аның эштәгән эшләре әйтерсең, менә кичә генә булган кебек. Әтинең фотографиясы кая икән? Вот. Бері прям шундый красивый. Әти минем ул Балахнада туган. Балахна шәһәрендә. Ol indi Nijni Novgorod өлкәсендә Балахна дигән шәһәр безнең баранда, Правдинский. Ул заманында безнең яклардан анда минем бабай анда киткән эшләргә, анда вербовать ителеп дип әйтәләр. Вербовщиклар дигән нәрсәне ишеткәнегез бармы? Вот. Ул вакытларда бит менә шул заводларны строить иткән вакытта авыллардан китереп алып киткән булганнар, гастарбайтерлар кебек.
Внутренняя миграция, тоже шул вакытта заводлар, барчасында строить иткән химический заводлар безнең Дзержинск янында кайналар, откуда возникли-то шул хәтле татарлар. И безнең бабай да шул вербовкага эләгеп, ул анда киткән, бер төрле хикәясе бар, бик кызыклы. Ул үзенең ничек анда урнашканын, анда ничек укырга йөригәнен, аннан соң ничек итеп инженер булганын, барчасы бөтенесе турында бик кызыклы итеп сөйли иде. Zamanında bu meydanda zor məktəb idi. Ул әле 40-нчы елларда яңа Совет мәктәбе ачылганнан соң безнең авылда ачылган мәктәп булган. Менә шул зур мәктәпне, зур бинаны ваттылар да бөтенесен. Менә шул мәктәпне эшләп куйдылар. 4 класслы, берсе инде аның канцелярия, учительская дип әйтик инде. 4 класс, менә шул 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче класслар. Ул вакытта 4 класска хәтле, 4 сыйныфка хәтле ул башлангыч мәктәп санала иде. Аннан соң инде монда 4 классны бетергәннән соң Бызлау авылындагы мәктәптә анда инде 5-нче, 6-нче, 7-нче, 8-нче классларда укыдык. Анда инде китапхана бар иде. Ул вакытта бит телефоннар юк иде инде. Ни әйтергә кирәк? Безнең бөтен эшебез китап уку иде. Укырга өйрәнгәннән соң инде китап укырга рәхәтләнеп, менә татар телендә язган китаплар. Без әйтәм инде безнең андагы булган шул китапханәдә бөтен классика, менә зарубежная дип әйтәбез инде, чит ил классикасы, безнең рус язучыларны барчасы да татар телендә тәрҗемә китаплар иде. Әйтәм мин даже капиталны да укып караган идем мин анда татар телендә, менә шул Карл Марксның. Шуңа күрә нәрсә кулга эләгә иде, шуны барчасында укыйдык, тик әйтәм мин татар телендә. Aleyküm assalam hazretleri. Allah'a şükür, can bende, ayak idende, sizden hayır dua. Cumalarımız mübarek olsun. Barağınızı da görüyorum min bik şad. Elhamdülillah. Allah Rabbimizning bitmas tükenmez rahmatları, bereketleri her kaysımızga da bulup, gelecek günlerimizde de Allah Rabbimizning siygen bendeleri cümlesinden bulup, hayırlı hem bereketli, baxtli hem saadetli, amel ibadetli, hayır dualı, azın ömürler, baxtli, şatlıklı, mul ömürler yaşarga her kaymızga da Allah Rabbimiz bize nasip eylese idim. Muhterem kadirli din kardeşlerim, bugün bayramken, Allah bayramken, çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin aytığı boyunca Cuma bayramı ol iki zor bayramdan da olarak faziletlirak. Çünkü bu Cuma günü Allah Rabbimiz bütün yer köklerini, barışa alemlerini yoktan bar kılgan, Adam aleyhisselam'a can indirgen, Ujbu günni anı ujmaqqa kiritgan, ujbu günni ujmaqdan çıgargan, ham bütün rivayetler aytığı boyunca bu günni ahir zamanda bulaşaktır. Şuna göre bizge barışa Müslümanlarga Cuma günni Cuma namazına kilü farz kılıngan. İslam degen söz, salamet degen söz, hem de şulay yok salam degen söz, ol barçası da bir tamirdan yasalgan sözler bolğanga göre bizning için bik de kadirli sözler. Şuna göre salamet bulayık, İslamda bulayık,
Әлбәттә, җир йөзендә, бөтен җир шарында сәлам булсын, ягъни тынычлык булсын. Сугышларыбыз тукталсын иде һәм ошбу сугышларда хәзерге вакытта катнашкан якташларыбыз, туганнарыбыз, балаларыбыз һәр кайсы да исән имин кайтып, әти-әниләрен, халал җөһәтләрен, балаларын шатландырып яшәргә Аллаһ Раббымыз үзе насип әйләсә иде. Хәзрәт сезгә сүз. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. 1447 Hicri yılımız başlandı. Hem de elbette bu vakit Allah Teala bizge bergen. Kimgedir Allah'a aşkın? Kızıl bulunlar verildi. Bu Ramazan 100 yıldan artık kişiye yaşıyor. Bayılık bulungan vakitte tırış kübrek izgilik işlerdi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hürmetli din kardeşlerim, tağı da bir tapkır barığızını da mübarek salam bilen selamlayman. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Okugan namazlarımızı, ibadetlerimizi Allah Rabbimiz üzi kabullardan eylesin. Mene Ruşan Hazret bilen şatlanıp karibizde üzegizge elhamdülillah üzebizning Tatar yigitleri, Tatarcha seylibiz, Tatarcha uylibiz, Tatarcha fikrlibiz. Elhamdülillah hutbelerinde de Tatar tilinde okuybiz da, seylibiz de, duasını da kılabız rahatlanıp. Hazır biz manda Çin manasında üzebizning dünyamızda, Tatar dünyasında elhamdülillah deyip aytamiz. Şuna göre bizning mene köpme halık jıyılgan, her bir cemakin şulay jıyılsa idi deyip elbette Allah Rabbimizge müracaat edip sırıyız, dua kılabız. Körüş avuldagına Zekiye Habibullina degen bir hatın kişi şagire var idi. Anın şunday bir sözleri var, şunday şiir yolları. Ola aytgan, barşayda da şunday şiirler değil mi? Tugan yakның şiili yağımlı. Nindi rahat enkey kulu kebek çeşlerinden sıйпап alığı. Бар жерде de şunday sular değil mi? Tugan yakның suı şifalı. Sağınulardan sağışlarını basa, çümeç tutup içsen sinanı. Бар жерде de şunday tаңnar değil mi? Tugan yakta ayırım alsılı. Küngel küzü bilen görüp sıklanamın. Bar tabiat bizde tılsımlı. Tugan yakны yaratkanğa miken, maturıra görem her tişin. Kıçaklısım kile tugan жерінің, yaşlık izi kalgan her tişin. Her birimiz için kilebizde tugan yağımız, tugan tufrağımız, eti-enilerinin kabirleri, kömülgen orunları, yerigen sokmaklarımız barşası da isimizge düşüp, köngüllerimizni ellen işletip, hislendirip gide. Şuna göre Allah Rabbimiz her kaybımızga da, tugan yaklarımızga yaşarge, ana tilimizni unutmayça, balalarımızga da tapşırıga üzi nasip eylesin. Мәчет матур качан монда туп-тулы заллар, ер кишләр, хатын-кызларыбыз, балалар. Вот шул вакытта мәчетнең тагында матурлыгы күренә. Шуның өчен шундый мәчетләргә күбрәк ешрак йөрик, мәчетләребез ачык, балалар дәресләр алсын, вагазлар тыңлап иншалла, киләчәгебез шундый ислам юлында булсын, дәвамлы булсын.
اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah Rabbimiz kabullardan eylesin. Muhterem kadirli din kardeşlerim, biz indi tarihka bırılıp karıyız da şak katabız, hayran kalabız. Nişik indi bulay, üz avullarına kilip, halıklı bir gayipsiz kişilerini atıp ötürgen, indi kan işkiş kişiler bulganlar. Bir Tatar şairinin şunday sözleri var, ol eyken ki, meğer yıllar boyu kişiliknin asıl satı bulgan merhamet kaya gittin. Sen itsen mi bizge, biz mi ittik sana hıyanet degen. Merhamet degen nerseni kızganışka karşı ol vakitte anıtıp koygan bulganlar. Hem bir nige koymayınca bir nindi kayıpsız kişilerini atıp ötürgenler. Tırmış devam ede, hem biz indi her yılını bilemendakiyle bizde dualar kılabız, elbette alarını anıtmayız derseden tarihini anıtırga gerek mi? Bizning tarihimizni biz bilirge deyişti, biz şul tarih yanadan kabatlanmasın deyip elbette. Benim babam da şunda yata, en iyimden atası, 19. yılda atıp bitirgenler. Seyfettin ulu Yunus babayla. Şu merhumların barçasının ruhları şad bulsun. Şu medeniyet yıkanlarını, kimler yıkanlar, işleyenler Allah'ın rahmetinde bulsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hayırlı durmuşlar, hayırlı ölümler nasip kılaydın. Ecel vakitlerimizde la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini eytip yen teslim kılırga nasip kılgan edin. Rabbena tuz'lubena ba'da iz hadaytena ve hab lana min ledunka rahmete inneke entel vehhab. Allahu ekber. Big zor rahmet. Allah rıza olsun. Biz sizin bilen hazır Tüben Novgorod Jamih Meçheti'nin binasında. Bu meçhit 1915 yılını salıngan meçhit. Hem de 1938 yılını ol bizning Müslümanlardan tartıp alınıp 1989 yılını yanadan bizge Müslümanlarga kaytarılıp birildi. Hem de 92 yılını, yani 1992 yılını biz onun manarasını yanadan küterip, onlarga zor remontlar işlep, elhamdülillah bugünkü günü mene şunday halde karab turasız. Allah'a min kat şükür. Munda indi neçe yıllar boyu, uzak yıllar boyu yanadan ibadet kılabız. Россия империясындағы ең соңғы мәчетлерінің бірісі, яғни ол революцияға, инқилабқа қарсы салынған мәчет болғанға күрә, біздің үшін енді әлбәттә бұл тарихи мәчет деп санала. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
Bizning Совет zamanında Түбән Новгород өлкәсендә барлыгы 4 мәчет калган иде. 3 мәчет авылда, 1 мәчет шәһәрдә иде. Мәчет дип әйтергә инде үзенә бер төрле йорт кына дип әйтәбез, сатып алган безнең әби-бабаларыбыз, кайсылары инде монда төпләнеп калганнар. Алар инде шул йорт сатып алып, шунда мәчет эшләгәннәр иде. Һәм шул мәчет безнең 60-нчы еллардан алып, әлбәттә безнең мөселманнарыбызга йөрегә менә шул анда ибадат кыла торган урын иде, альхамдулиллах. Шулай Яндавича авылында Материал Андреевка авылында калган иде, һәм шулай ук 49-нчы елны Кече Рыбушкино авылында салынган мәчет, менә шул 4 мәчет бар иде. 80-нчы елларны үзгәртеп кору заманы китте инде әйтәбез. Мөмкинлек булды безнең мөселманнарыбызга, безнең татарларга яңадан мәчетләрне күтәрергә дип әйтәбез инде. Шул вакыттан алып бөтен авылларыбызда күтәрелә башлады, ягъни мәчетләрне яңадан сала башладылар, альхамдулиллах. Шуның белән безгә безнең иске мәчетебезне, менә бу Җамих мәчетебезне, кайсы 1915 елны салынган булган шул мәчет, 38 елны ябылган, шул мәчетнең бинасын безгә кайтарып бирделәр. Ул 1989 елны Умар Хазрат Идрисовның тырышлыгы белән булдырылды. Ул Бухарадан 87 елны укып кайтып, бергә Равил Хазрат һәм Госман Хазрат Мир Араб мәдрәсәсенең менә шул чыгарылыш имамнары инде 80-нче елны чыгарылышты. Алар менә шунда килеп башлап җибәрделәр. Менә бөтен өлкәләрдә булган мәчетләрне, иске мәчетләрне кире кайтару юлында зур эшләр башкарырга тотындылар. Альхамдулиллах, һәм безгә дә бу мәчетне яңадан кайтарып бирделәр. Һәм 94-нче елны инде без менә шул дини нәзарәтен оештырып җибәрдек. Бездә хәзерге вакытта 60-ка якын мәчетебез бар, һәм безнең мәхәлләләребез шулай Алла актив рәвештә эшләп киләләр. Безнең бөтен мәчетләрнең янында безнең якшәмбе мәктәпләребез дип әйтергә мөмкинлегебез бар, альхамдулиллах. Шулай үзебезнең мәдрәсәбез Махинур мәдрәсәсе дип ачылган. Ул да инде безнең Дамир Хазрат хәзерге вакытта Равил Хазратның беренче урынбасары булып хезмәт итә. Аның тырышлыгы белән күп эшләр башкарылды. Шулай ук безнең инде монда Мәдинә нәшрият йортында аның тырышлыгы белән инде булды. Аллага мин шөкер. Һәм без инде менә хәзерге вакытта Равил Хазрат кул астында инде ничә еллар буе үзебезнең хезмәтебезне дәвам итәбез. Һәм Аллага мин шөкер, эшебез уңышлы бара дип әйтсәм, ялгышмамын дип әйтәмен. Чөнки хәзерге вакыттагы андагы эшләгән егетләребезнең безнең мәдрәсәне бетерүчеләребез, күп имамнар, күп мөфтиләр, безнең Россия җирлегендә хезмәт итүчеләр инде, башка дини нәзарәт куласында эшләүчеләр дә безнең имамнарыбыз, безнең мәдрәсәбезне бетергән шәкертләребез дип горурланып әйтергә мөмкинлегем бар. Аллага мин шөкер. Безнең яныбызда күрәсез инде ислам культура үзәге дип әйтелә торган безнең тагы бер бинаны күтәрәбез инде. Тагы да безнең монда заманында Ярминка мәчете, Мәкәршә ярминкәсе дигәнне безнең татар халыгы кемнәр, менә татар матур әдәбиятын укып үскән халык һәр вакытта исләренә тоталар. Чөнки искә алынган күп безнең татар язучыларның әсәрләрендә бар шундый нәрсә Мәкәршә ярминкәсе дигән нәрсә. Ул инде безнең менә шул Түбән Новгородта булган ярминкә турында сүз бара инде. Аның тирәсендә шул ук мәчет булган заманында, ул 1827 елны ачылган шул мәчет 1930 елны әлбәттә ярминкә ябылганнан соң ул мәчетне юк ителә, ул бөтенесе җимерелә инде. Һәм без ничә еллар буе хакимияткә мөрәҗәгать итеп бу мәчетне яңадан торгызу буенча зур эшләр алып бардык. Альхамдулиллах, менә 2 ел элек нигез куйдык, нигез ташы куйдык, шул мәчетне яңадан торгызу юлында эшләр алып барабыз. Нижний Новгородна чыгып, хәзерге вакытта Дзержинск шәһәренә барабыз.
Bu yol Moskovskiy шоссе дип әйтелә, Мәскәүгә бара торган юл. Bir 50 чакрым яктарак безнең Дзержинск шәһәре урнашкан. Дзержинск шәһәре ул үзенә бер төрле Совет власте заманында химия башкаласы иде. Ака елгасы ярына урнашкан булганга күрә, монда бик күп заводлар, иң беренче итеп поселок имени Дзержинского була инде. Аннан соң инде шәһәр 1930 елны ул шәһәр статусын ала. Кечкенә генә мәйданчыкка дип әйтергә мөмкинлек бар, но шулай да бик зур менә шул химия заводлары төзиләр. Заманында бу заводта бик күп безнең татар кешеләре эшләде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Давно күренгән. Кого я вижу. Кемнәр белән исәнләштек? Ва алейкум ассалам. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Benim əbikəm Qadir kişəsində hər bir ey sayın kirib okub çıqalar idi. Leyletul Kadir hayrun minel alfi şahr. Әйтәбез, 1000 aydan da izgerek bulganга göre 80 yıllık sevap alabız diye adam balası var. Şuna göre biz ketip duraydı Molla Abzik ile oturganlar eyde çistalık, pıhtalik, samı yaxşı nərsələrini koyalar istelge indi olsınından indi ağız açarga gına. Ol akşam tınlarga barabız. Әйтәбез indi. Kayadır bizning bir əbikeynin eyinde okuylar idi. Akşam vaxtında bütün ağız üstüne şunday təmli iş çıkan. Biz o vakitte takı gına yaşaydık. Aşarga почти ничего не было, deyip ettim indi. Hük nerse yok idi. Emine şul nerse bizning düz karşımızda singip kalgan şunday urazı ayı, şunday təmli iz bilen bütün saharında aytamiz. Şul iftar vaxtında, şul vaxtda bulgan bütün izgiliklerini barçası da bizning köngülümüzge şunday tiren iz kaldırgan ki, hazırda nostalgiya deyip, şunday tiren sağımı bilen, şunday sağışmın bilen köngülge gerekке kirip kalgan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. 85 yıllar, 86 yıllar bizning shaharda Дзержинск deb aytila turgan gazeta var idi. O gazetaga har birisi o'zining fikrini yozadi, demokratizatsiya deb aytamizmi endi. Tatar balalari uchun bir nindi aytamiz endi bir nindi mumkinlik yo'q tatar öğrenirge. Olsa yo'q, bo'lsa yo'q degisi yo'q. Men bu vaqtda ishlayman zavodda. Zavodda простой рабочий bo'lib ishlayman o vaqtda. No, men şol yazıp jiberamen endi gazetaga şol ol turada Болей душой за родной язык degan mening bir zo'r maqalam chiqdi anda deganlarda. Mında tutunduk, şol ilesilerge meni çakırga tutundular anda, mında aktivni babaylarımız, şulay her vaqtda cuma namazlarına yürüyüşler, anda bizning var idi, şol mene Haris abzi biz aytamen, ol vaqtda Feyz Rahman abzi var idi, Sadreddin abzi ham başkaları, andan soň indi şol Sadreddin abzi meni aytdi, oğlum der, nindi bolsa bir kağıt yazıp jiberi geldi der. Bizge nindi bolsa yer bilmezler miken meşet urunda deyip da. Mene şol kakras bizning Sopin ol vaqtda Mirgorada bulgan vaqtda men anda yazamın bütünüse şol turda indi da köpme tatarlar bizning yeşiler, bizning hazırgı vaqtda petachuklar bulganını yazamın, şol meyitler turunda, şol bizning kabirliklar, ziyaratlar turunda bizning
бөтенесе кул куялар, ул вакытта алар күбесе сугыш кырларыннан кайсы яраланып кайткан, медальлары, орденнары, ниләре бар. Безне Мыргородда ул вакытта Макаров иде, бу Мыр аның сыңыннан иде, әлдә Макаров иде ул вакытта, Юрий Викторинович бар иде шундый, партийный еще. Безне чакырып ала, менә шул бабакайларыбыз бөтенесе түбәтәйләре белән орденнарын, медальларын асып, без барабыз администрация городка. Безгә әйтәләр, да, без былай бирә алмыйбыз, мөмкинлегебез булса, менә шул безнең бер йортыбыз бар. Ул тоже бер заводныкы иде, ТЭЦ дип әйтелә торган, да, шул заводныкы. Анарга шулай язып җибәрәбез хат, монда алар поддерживать итәләр безне 4000-гә зур акча дип әйтергә мөмкинлек бар иде. 4000-гә без шул йортны, анда булган йортны алабыз. Аннан соң шул йорт урынына инде әкрен генә бөтен халык белән бергә мәчет төзетеп тә куйдык. Һәм шунда имам булып, анда безнең Фәйз Рахман абзый вафат булганнан соң 94 елны рәсми рәвештә имам итеп Өмәр хәзрәт килеп мине куйдылар, чөнки мин Өмәр хәзрәтнең укучысы идем, шәкерте, анарда укып йөрдем ул вакытларда. Хәзерге вакытта ул бинада безнең мәдрәсәбез, Арафат исемендәге мәктәбебез һәм Махинур дип әйтелә торган мәдрәсәбез менә шул бинага хәзерге вакытта урнашты. Рус телендә шундый сүз бар, востребованность дигән нәрсә. Синең файдаң бар кемдәндер. Син чувствуешь, кемгәдер файда китереп яшәргә мөмкинлегең бар әле. Менә шулса да зур бәхет дип уйлыйм.